Курай паркы Мөслимдәге иң матур паркларның берсе. Жылы кичтә биредә ял итүче райондашларыбыз күп иде. Фестивальгә төрле авыллардан барысы 22 гармунчы килде. Быел ачыш булырлык 4 яңа гармунчы өстәлгән. Араларында яшьләр дә, балалар да бар. Гармоннарда biz кичкене чакта ук вечерларда төрле кичәләрдә гел гармон белән, бөтен концертлар гармон белән бара иде. Шуңа күрә шушы гармоннарны бетермәскә, гармон моңнары яңгырасын дип, гармончыларыбыз шушылай бер-берсе белән очрашсын, шушының бәйрәмнәрдә уйнасыннар дигән ният белән менә шушы уйнагыз гармоннар исемендәге бәйрәм инде бу. Гармончылар бәйрәме үткәрергә уйладык. Авылларда элек гармончылар бик күп булган. Кичке якта авыл урамнары моңлы көйләргә төренгән. Бию кичәләрендә гармончының урыны түрдән булган. Барысы да диярлек гармонда уйнарга үзлектән өйрәнгән. Уйный башладым гармонда 5 яшьтән, әниләрем сөйләү буенча. Һәм инде менә шул гармонга мин шәп ярышып ятадыр. Мине туктатып булмыйдыр, гел өйрәнәсем киләдер. Башта инде 2 рәтле хрунка гармонда өйрәндем. Аннан соң инде үсә төшкәч баян алдылар, абыйлар. Шуларга ияреп мин инде абый белән икебез менә ярыша өйрәнә торган идек. Гармонда уйнау күпләр өчен күңелне тынычландыра торган хобби икән. Хәтта күзләре күрмәгән вакытта да гармонда уйный 20ләп көй иҗат иткән Райхан абый. Миңа хобби бу. Гармоннар шигырь язулар. Яшьләргә тәкъдим итәм. Лучше компьютерда утырганча әйеме. Баян, скрипка, гармон. Музыка кораллары шуда ибат булыр яшьләргә. Шуны тәкъдимне әйтәсем килә. Хәзерге нигә утырганча музыка мәктәбендә дә барсалар була, бөтен кешенең мөмкинлеге бар. Гармончыларны үзара очраштырырга, берләштерергә дә бер сәбәп бу фестиваль. Чара ахырында барлык гармончыларга мәдәният бүлегенең рәхмәт хатлары бүләкләр тапшырылды. Сүнмәс дәрт ветераннар клубы чараны оештыручы Фәнис Абдуллинның үзенә дә бүләк әзерләгәннәр. Сагышланган күңелләребезне тагын бер кат юатты гармон көйләре. Тынмасыннар, яңгырасыннар әле тальян моңнары. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.